Исәнмесез, менің исемім Гүлназ Сәфәрова, сіз Яңа Ғасыр телеканалында мен тапшыруын қарайсыз. Бұл атна героинясы Рания. Ол өз-өзімні таба алмайым deyip зарлана. Біз аңа бүгін яңа образ барлыққа кетіріп, өз менін болдырармыз. Исәнмесіз, Рания құшақлашы. Менә безнең кызлар, йолдызлар, менә безнең бу атна героинясы Рания, аның белән якыннанрак танышы. Әбубәкірова Рания Зияддин кызы. 1990 елның 2 июлендә Чувашия Республикасының Батыр районы Батыр авылында туган. Белеме медицина күллиятын тәмамлап, хәзерге вакытта шәфкать туташы булып эшли. Хыялы хатын-кыз гаилә бәхетен татып, якыннарының исән-сау булуын тели. Кияүдә түгел, булачак ирен сабыр, эшчән, милли һәм дини тәрбияле итеп күрә. Кешегә ачу тотмый, кеше тормышыннан көнләшми. Рания милли җырлар тыңларга һәм җырларга, әдәби китаплар укырга бик ярата. Кыз ялганны, 200-лелекне яратмый. Рания, менә мин тапшыруның командасы, бүгенгә алар синеке. Әйтәбез без, әйме? Синең персональ стилистың Лениза Черскова. Ул сиңа киемнәр сайлар, ул сиңа яңа стиль, образ барлыкка китерергә ярдәм итер. Синең визажистың Диләрә Талипова. Күрәсеңме? Ул нинди шибәр, ул бүген синнән үзеннән дә шибәррәк кешене ясаячак. Һәм синең шеш хавасың, парикмахерың Зилә Фәрхетдинова. Нәрсә ошамый сиңа, ни өчен син хатыңда мин үз-үземне таба алмыйм дип яздың? Мен ойлайм, что Казан кызлары белән ауыл кызлары айырмасы бар все-таки. Мен үз-үземне Казан кызлары арасында әз генә не уверен. Ят итеп хистәсең? Шуңа күрә сезнең тапшыруга последний минем надеждам дип әйтә әле инде. Шәфкать туташы бит инде ул джинсы кия дә эшкә чаба да бара. И все. И больше бер нәрсә киенергә как бы вакыт та юк, теләк тә юк, әйме көне буе. Юк, әйтеп китик әле, син бит наркологиядә эшлисең әле. Нинди авыр өлкә бит ул, әйме? Һәм бу беренчедән, икенчедән шәфкать туташларына бик зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки бик зур эшне алар башкара. Так. Димәк, шушы образ булмагач, кием булмагач, үз-үзеңнең артыннан карау булмагач, шәхси тормышта аксый дигән сүз, әйме? Кияүдә түгел? Кияүдә түгел, балаларым юк. Кияүгә чыгарга телисең? Теләк бар инде. Менә бу миңа ошый. Теләк бар инде дип кенә әйтә. Теге ыргылып тормый. Алайса, кайбер вакыт язалар 21 яшьлек кызлар, ни өчен тапшыруга киләсез дип сорагач, ә минем кияүгә чыгасым килә, кияүгә чыга алмыйча калдым бит инде дип язалар. 21 яшь, беркем калмый, беркемгә бер кая чыгырга кирәк. Кызлар, нинди сорауларыгыз бар? Ранияны нинди итеп күрәсез? Ничек үзгәртергә телисез аны? Зилә? Мен дә менә Ранияның җыелган чәчләрен күрәм, аның буялмаган чәч икәнен дә күреп алдым инде. Буяганың юк, синең име? Бар. Экспериментлар күп иде. Экспериментлар күп иде? Хәзер бик натураль барысы да. Тырыштым шуңа килергә. 1-2 ел тамам назад. Аның чәч төсе ниндидер тигезрәк, әзрәк күпертеп җибәрәсе килә Ранияның чәчен, әзрәк ачык төсләр өстесе килә. Аның күзләре шуңар матур, аның күзләрен ачып җибәрер өчен чәчендә әзрәк эксперимент ясап аларга кирәк. Кием стиленә килгәндә, күрәбез, Рания шулай ук комфортны һәм тизлекне сайлый. Тиз генә футболка, шалбар, аякта үкчәсез туфли, кроссовка сыманрак, йөгерергә була, чабырга була, тиз-тиз хәрәкәт итәргә була. Ләкин Лениза, белмим, ничексез кызлар, мен уйлыйм, аның эшеннән үзгәртә тулысынча кием. Яңа киемнәр образлары аңа үзенә ышаныш бирер. Яңа кием кирәк. һәм шуның белән шу? Әйе. Трендлы, яшьләрчә, чөнки ул бик яшь. Аңа кирәк шундый ачык төсләр, яңа крой, яңа фактура, шундый стильный, модный, хәтта эшке кием дә хатын-кызга ышаныч бирә. Минемчә, аның шундый экспериментлар күп була ала. Ул бит халат кия. Әйе.
İşte anda нәрсе генә булмаска мөмкин, әйме? Бәлки Линиза безнең бик фантазияле, стилист булып чыкты. Үз-үзен икенчеләй тотыр. Ул бит белә, что аның икенче кием анда. Шундый ачык. Бәлкем шелтәрле, кара, бәлкем кай бер вакытта булмаска да. Монсы һәркем Рания, әйтәлез ки, син менә үзеңнең гәүдәңнең оялу дигән әйбер бармы? Яисә сине менә бу фигура тулысынча канәгатьләндерәме? Юк, оялам фигурамнан, мин Мин күрәм. тазардым. Мин күрәм. Чөнки менә әгәр дә теге була шундый кешеләр, әйе миңа комфортлы һәм миңа рәхәт диләр, әйме? Әгәр дә Рания, менә мин сиңа һәм менә нәкъ шулай уйлаучы кызларга мөрәҗәгать итәсем килә. Кызлар, әгәр дә сез уяласыз икән, сезне нәрсәдә булса канәгатьләндерми икән, үзгәртегез, үзегездән тора бит. Менә әзгенә генә нәрсәдер ашап куймау, Раневская әйтмешли, әйме? Азрак ашарга кирәк димит ул, әйме, тазармас өчен. Нәрсәдер ашап җиткермәү, хәрәкәтләнү, йөгерү күбрәк, җәяү йөрү, булар бит барысы да килограммнардан арынырга ярдәм итә. Рания, син безгә һәм камерага карап, булды, мин башлыйм, әзрәк кенә ябыгам дип вәгъдә итәсеңме? Әйе, мин вәгъдә итәм. Ишетәсезме, Раниянең дуслары, туганнар язып куегыз бу моментны. Рания, сезнең бит формалыгы шундый матур, натураль чәчләр күрәм. Ләкин сезнең битегездә иң яратмаган минем әйбер татуаж, име? Бер-ике ел модада булган элек. Сез нишләп ясаттыгыз? Үз тесем бит тесендә. Тезсез кашларыгыз, име? Нишләп сезне буяу белән буямый идегез? Хар бит бик күп. Ул вакытта әле килтер алмаган иде. Кем дә әйтмәдем. Менә белмәү аркасында. Хәзерге заманда бик күп төрле буяулар, алар бик натураль күренә, ләкин сезнең кашларыгыз матур итеп төскә керергә мөмкин һәм закка ясала торган укладка дип атала, кашлар шундый матур итеп тырпайып басып торалар. Ул бик натураль, бик шундый матур итеп күренә. Менә шуның турында мин сезгә соңрак сөйләп китермен әле. Ярый әле сезнең кашларыгыз нәзик түгел һәм калын итеп яшел яисә шундый кызгылт төскә кертмәгәннәр. Һәм хәзерге вакытны татуажны микроблендингка да алыштырып була. Ул күбрәк табигый күренә инде. Мин сезгә киңәш итермен менә шул долговременный укладка ясап, буяулар белән табигый төскә кертергә һәм сезнең каш формагызны алыштырырга уйлап торам. Ой, монда без бик узак сөйләшеп тора алабыз. Без гадәттә героиня белән аралашабыз, ләкин бит әле безнең алдыбызда бик күп эш тора. Ул чәч, ул макияж, ул косметолог сине көтә. Шуңа күрә без хәзер визажистны һәм чәч хавасны хәзер җибәрик салонга. Кызлар салонга барып әзерләнә торалар, без әле монда калабыз. Ни өчен икәнлеген хәзер белерсез. Без ни өчен монда калганлыгыбызны хәзер аңлатабыз. Стилист Линиза, мин һәм безнең героиня Рания хәзер монда бер эксперимент эшләячәкбез. Без Казан шәһәренең иң зур кием кибетләренең берсендә, монда 4 катта да кием. Шуңа күрә менә сиңа фантазия, Рания, менә сиңа урын, менә сиңа кием. Сиңа үзеңә киемнәр сайлап киргә кирәк булачак. Ничек уйлыйсың, менә нәрсә туры килә синеңчә үзеңә? Нәрсә сиңа ошый? Нинди төсләргә күңелең ята? Сайлыйсың, аласың, киенәсең, безгә күрсәтәсең. Һәм аннары без анализ ясыйбыз аңа. Синең тип фигураң аңа килешәме ул, юкмы? Һәм нинди кирәк инструментлар синең өчен гардеробны ясарга. Әйдәбез сиңа 15 минут вакыт бирәбез. Вакыт китте. Рания барып сайлап тора аласың. Без көтәбез, дуслар, хәзер берничә минуттан Раниянең нинди кием сайлаганын күрерсез. Исәнмесез, сезнең белән мин, Диләрә Талипова, без бүген кашларга туры килә торган гельләр турында сөйләшербез. Ничек аны дөрес итеп сайларга мин сезне өйрәтермен. Сезнең кашларыгыз куе һәм калын булса, сезгә кирәк төссез булган гельләр. Ул сезнең чәчләрегезне бастырып, дөрес формага кертәчәк. Сезнең кашларыгызга куелык җитмәсә һәм төсе җитеп бетмәсә, сезгә төсле гельләр белән кулланырга кирәк. Блондинкаларга якты булган төсләр белән кулланырга кирәк. Брюнеткаларга
кынгырт булган төсләр белән кулланырга кирәк. Я исә карамель төсле булган гельләр белән кулланырга кирәк. Дым булган кара чәчләргә сез караңгы, кынгырт булган төсләрне кулланырга тиеш. Бер кайчанда кара булган чәчләргә кап-кара гельне кулланырга ярамый. 15 minut vaqt uzdi, һәм менә Рания киенеп чыкты. Үзе әле бу тапшыруны ахыры түгел, бу шундый бер эксперимент. Рания шушы зур кибеттән, кием кибетеннән үзенә кием сайлады. Миңа бу комплект шады ызын булганга күрә. Монда гипюр бар, ачык тешләр. Ну, мин әйтәм бит, сайлый белмим. Юбка белән кофтаны сочетать итә белмим. Дөресен генә әйткәндә, менә миңа бу комплект, менә бу образ бөтенләй ошамый. Иншалла бөтенләй туры килми. Раниягә чөнки итәк аны тагы да зурайтып күрсәтә. Яны төсе матур, әйме? Бу кофта итәкне каплап тора, тагын нәрсәдер өстеннән киеп куйган кебек катлы һәм зур Рания килеп чыкты монда. Менә Лениза стилист нәрсә дип әйтер, аның фикерен ишетик. Берсе мине шатландыра, ул дөрес төсләр үз өчен сайлады. Үзен тазартты бу комплект белән, бу крой белән. Чөнки аңа андый итәк гел кирәк түгел, шундый озын. Монда шалбармы, бәлки карандаш, юбка карандаш, бәлки генә тоненький пояс белән ул талияны күрсәтер иде. Һәм бу беләсең, бу таңы комплекстан килә түгел. Мин капландым дисез. Нәрсәгә сиңа капланырга? Рания өчен мин гел гомуми икенче комплект сайладым. Әйдәгез, күрсәтәм. Менә мондый комплект бик современный һәм яшьләрчә була. Аңа кирәк плотный фактуралар, Тартып торыр өчен. тартып тора, һәм кыска булса да аңа кирәк ачырга бәләкәй генә итәкне һәм шундый стильный ачы сумка. Бергә ул бик трендлы образ булыр. Һәр көнгә без водолазка кия алабыз монда. О, миңа ошый. Менә булай икенче төрлегем белән. Бу һәр көнгә көз өчен, кыш өчен шулай ук бик матур булыр. Һәм шулай ук ботинка. Водолазканы гына кимибез, өстән зур свитер киябез. Оверсайз, модный оттенокта, шундый трендлы оттенок. Һәм пояс белән талияны күрсәтәбез. Билне. Чөнки синең билең бар, синең билең нәзик. Ул бит синең теге тоташ квадрат түгел фигураң. Монда ботфорты замшевый, ботильонлар, озын сапоги. Бөтен трендлы аяк киеме монда килешер. Мин сезгә ышанам. Күрәсезме айырманы? Рания үзе сайлаган комплект һәм безнең стили сайлап биргән комплект. Бары тик әз генә формаларны, төсләрне генә үзгәртү дә гомумән икенче образ барлыкка китерергә мөмкин. Раниянең ахырда тапшыру азагында чәчләре дә үзгәрәчәк. Яңа комплектлар да инде сайланган. Нинди комплектлар һәм ничек үзгәрәсен сез тиздән үзегез күрә алырсыз. Бездән аерылмагыз. Һәр өлкәнең үз белгече булырга тиеш. Мин тапшыруында бары тик югары квалификацияле мастерлар эшли. Героиняларның йөзләре, бит тиреләре өчен җаваплы кеше ул табиб, дерматокосметолог Айна Ганбәрова. Айна, Сәлам, дуслар. Минем исемем Айна һәм мин бүген Раниягә ультратауышлы фонофорез процедурасы
Менә ниһаять Рания минем креслома утырды. Без инде монда беренче этапны бетердек. Хәзер безнең чәчкә төс бирү этабы гына калды. Һәм инде тагын чәчне кисәбез. Рания, курыкмыйсыңмы? Юк, куркмыйм. Инде результатын азагында күрербез. Юк, без хәзер чәч буямыйбыз. Күбегез беләдер, чәч юлын ачып куйганда, ул менә булай агарып, ямсыз булып тора. Чәч әз булган сыман. Хәзер мин сезгә аны ничек качырырга икәнен өйрәтәчәкмен. Һәрберегезнең өендә менә мондый каш буй торган теннәре бардыр бәлки. Моны әзрәк алабыз. Чәчегез караңгырак булса, караңгырак төстәгесе кирәк. Чәчегез ачыграк булса, ачыграк төстәгесе кирәк. Шулай итеп, кирәкле төсне алабыз да, әзрәк буташтырырга да мөмкин. Мәсәлән, менә бу ике төсне буташтырып алабыз да, һәм әз-әзләп, менә шулай итеп чәч юлын буяп чыгабыз. Менә хәзер чәч куе һәм күп булган сыман күренә. Достар, ниһаять без Диләрә янына килеп җиттек. Бу безнең инде соңгы этапка якынлашу мизгелләре, чөнки бизәндергәннән соң без көзгене ачабыз, көзгене ачканнан соң инде китәбез киенергә. Диләрә, монда мин күреп торам синең проблема шушы татуировканы именно нәрсә була инде ул? Аны каплау, Каплау яшерү. белән, име? Әйе, чөнки сезнең менә бу аска төшкән кашлар, ул сезне шундый усал итеп күрсәтә. Кайбер кешеләрдә югары менгән кашлар, алар шундый аптыраган кыяфәт кертә. Чөнки дөрес форма ул бик мөһим әйбер. Менә бер генә миллиметр, име? Татуашың белән куркыныч бер генә миллиметр аска төшеп китсә, бер генә миллиметр өскә төшеп китсә, bütün күз карашы, кешенең йөзе гомумән үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә син битеңә дип әйтим, профессионал тотынды, хәзер ул барысын да яхшы итеп эшләп бетерәчәк. Инде менә макияжсыз да матур күрсәгез менә. Чәч төсенә шушы укладка зилә ясаган. Барысы да бик матур, макияждан соң искиткеч булачак ала бирсә. Макияждан соң без көзгене ачачакбыз. Тагын берничә минут һәм барысы да әзер булачак. Рания күзләрен йомган утыра, Рания күзеңне ач. Әле күзеңне ач, без күзгене ачмады. Каушыйсыңмы әзрәк кенә? Бармы каушау? После 20-гә күтәрелдедер точно. Хәзер без күзгене ачабыз. Яңа Рания менә нинди ул. Вау. Бу мин түгел. Рания ничек? Шей. Ошым Рания? Шей яркий. Помада, күзләр. Необычно. Әйе. Вообще. Мин сезне яратам. Матур бит, Әйе. Карагыз әле нинди чибәркә, егетләр игътибар белән карагыз, чөнки Рания безнең әле кияүгә чыкмаган, шундый тәрбияле, акыллы һәм чибәр. Ансы турында бераз соңрак сөйләрбез, димме? Бик матур. Эшләп җибәрмәскә. Мин тапшыруның командасы җыелып килеп басты һәм без сезгә Раниянең 3 образын тәкъдим итәргә әзербез. Ни өчен Раниянең туганнары юк диярсез сез? Чөнки алар еракта, Чувашиянең Батыр районында Раниягә зур сәламнәр җибәрделәр. Менә моның хәтле чәчәкләр җибәргәннәр. Алар турында бераз соңрак ул әле үзе туганнарына сәламнәрен дә әйтер. Хәзер без Раниянең беренче образын сезгә тәкъдим итәргә әзер. Менә нинди ул яңа Рания. Biz bunda barımızda şunda şişingen, jeygi, bizning geraynilari bizning inде Лениза киіндіріп қойырға үлгерген пәлтелер білән баш киімдерін де киіндірген ұтмаған. Монда шундый трендлы
күлмәк, жеңіл фактурадан, һәм принтлы, һәм бик стильный аяк киеме. Ә миңа менә бу образда иң ошаганы ул шушы шәмәхәт төстәге берет. Һәм анарга туры килә торган Рания мәҗбүри помадаларга кирәк. Менә Шул шушындай. төстә матовый булырга тиеш. Берет төсенә помада сайлайсыз да, менә сез шикардос булачаксыз. Кемдә төрле. Менә безнең Раниянең икенче образы, әйдәгез карыйк кызлар. Монда шун яшь кыз, һәм шундый аппетитный, шундый тәмле, матур, һәм син Рания халатны кияргә һәрвакыт өлгерерсең. Халатны салгачтын, менә булай киенергә кирәк. Һәм менә беләсең, бернинди авырлыгы да юк бит инде, әйме? Менә шулай итеп фигураны тәкъдим итәргә була, тәмле итеп, матур итеп, әйме? Мондай итәкләр бөтен җирдә бар. Алар төрле бәядән сатыла. Формасы, әйме? Ак блузканы инде теләсә кем ала. Ак блузка, юбка, футболка булырга мөмкин. Шул өстенә пальто киеп куйдың, шушындай менә Диләр әйткән помаданы алып буяның, булды, син йолдыз. Хатын-кызлар, матур булу өчен әллә ни күп тырышасы да юк. Шул бер-ике нәрсә һәм булды. Гадәттә гел без менә шулай өченче образны чәчәкләр белән каршы алабыз. Монысы мин командасыннан булса, бу чәчәкләр кемнән диләр? Әти әнисеннән һәм Динар белән Райлә бер туган апа абысыннан. Раниянең күзләрен ачып җибәрер өчен әз генә ачык төсләр кертәм дигән. Менә бу чын зауыклы чәч төсе аны менә шул вакытта бизәп куйды. Аның күзләрен ачты. Менә бу помада, менә бу ачык чәч тулымнары алдан, әйме? Бу образ Раиләгә бик килешә. Ул шундый деловойланып китә. Һәм мондый кызга гашык булмаска мөмкин түгел. Менә хәзер мин карыйм, Лениза сиңа дөрес киемнәр сайлаган да ничектер, әйме? Һәм син бик аппетитлы, матур һәм шундый шәп күренәсең, әйме? Без ничектер үрәксәләр булып күренәбез диген. Булай иттереп, әйме бит? Монда ул басып тора, күкрәген киңҗәеп, шундый үзендә үзе теге эштән көч диеп, үз-үзеңне таптым дип әйтә аласыңмы? Менә бит син нинди матур. Менә аны күрсәтә белергә кирәк, бу образны тәкъдим итә белергә кирәк. Хөрмәтле егетләр, әгәр дә сезнең шундый матур шибәркәй белән танышырга теләгегез бар икән, менә монда без хәзер аста Раниянең Instagram шелтәрендәге аккаунтын язып куябыз. Языгыз, күзләр кыскалагыз, исәнмесез дип язсагыз, ул сезгә бәлки җавап бирер, әле сайланачак. Чәчәкләребезне тапшырабыз Рания сиңа. Рания, бик күп мактадык, бик күп сүзләр әйттек. Синең әйтер сүзең бар, менә камера бирәбез, сиңа вакыт бирәбез. Кем мине карый, курыкмагыз монда килергә, үзгәрергә. Монда специалистлар эшлиләр. Алар сезне үзгәртәчәкләр. Менә шулай, дуслар, шушы урында, шушы нотада, шушы югары нотада без сезнең белән сау булашабыз. Бу чын профессионаллар командасы һәм безнең героинябыз Рания булды. Мин Гөлназ Сәфәрова, сау булыгыз дип дәшәм. Исән сау булыйк.